Наданлык теориясе. Бөтен әшәкелекнең дә нигезендә наданлык ята. Әшәке кешеләр арасында акыллылары юк. Мәсәлән, мисал өчен алыйк без теге әшәкелек символы булган кешене, Гитлер, мәсәлән. Бер халык кына башкалардан өстен дип, башка халыкларны анда концлагерьларга япкан, үтергән һәм нәтиҗәдә теге илен сугышка алып кергән, үзенең күпме халкын үтергән, илен җимереп бетергән кешене әйтеп буламы соң инде менә акыллы дип? Берничек тә әйтеп булмый. Ә үзебезнең илгә, үзебезнең ил тарихын алсак, мәсәлән, бездә нинди теге канкойгыч менә гражданнар сугышы булган, кызыл террор булган. Безнең илдә, мәсәлән, теге утопик шундый коммунистик дәүләт төзим дип башкаларның күпме кешенең үлеменә сәбәпче булган кеше, мәсәлән, Ленин. Аны менә, мәсәлән, сез әйтә аласызмы, менә акыллы кеше булган дип. Шуннан чыгып караганда, эш нәтиҗәләренә чыгып караганда, әйтеп буламы соң инде? Минем фикеремчә, аны берничек тә әйтеп булмый, гәрчә без кечкенә вакытта аны теге ниндидер бер теге даһи кеше итеп сурәтлиләр иде. Яки инде, мәсәлән, безнең ил тарихында шундый репрессияләр булган. Теге бернинди гөнаһсыз кешеләр, алар төрмәләрдә теге ябылган, төрмәләргә ябылган, үтерелгән. Менә әйтеп буламы соң инде моны оештырган кешеләрне акыллы дип? Яки инде без теге моннан теге түбәнрәккә төшсәк инде, мәсәлән, хәзерге заманга килсәк, безнең бит инде халык, мәсәлән, гел сүгә теге депутатларны, ни өчен алар халык турында уйламый, халыкка каршы ниндидер кануннар кабул итәләр дип әйтәләр. Ә сез ничек уйлыйсыз, менә аларны акыллы дип уйлыйсызмы соң инде сез үзегез? Мәсәлән, аларның һәрберсен карасаң, анда теге дипломнарын, аларның һәрберсе югары белемле. Ә үзләренең менә теге халыктан шулкадәр дәрәҗәдә ераклашканнар, аларның белемнәре бар, ә акыллары юк. Халыкка кирәкле ниндидер кануннар кабул итер өчен. Кайвакытны аны теге бергә карыйлар инде, белемле булуны, аны теге акыллы булу дип карыйлар. Алар гәрчә синонимнар, әмма болар икесе ике әйбер. Кеше белемле булырга мөмкин, әмма аның бармакка чорнарлык та акылы булмаска мөмкин. Яки киресенчә, кеше акыллы булырга мөмкин, аның белеме булмаска да мөмкин. Ул укымаган да булырга мөмкин, әмма ул үзе акыллы, надан түгел. Кеше, мәсәлән, белемле булмаса, моны ничектер теге төзәтеп була. Мәсәлән, кеше кайдадыр укый, белем эсти, грамоталыга әйләнә, диплом ала, аны әйтеп була аннан соң бу белемле инде дип. Ә инде кешенең акылы булмый икән, аны аңа берничек тә бернинди уку йортында укытып та менә бу акылны биреп булмый. Үзенә бирмәсә, ул үзе шушы акылга килмәсә, аңа берничек тә шушы акылны өстәп биреп булмый. Ә инде кешенең акыллымы юкмы икәне аның менә биләүдә яткан вакытта ук, балан чагында ук аның билгеле була. Ул акыллымы, юкмы? Ә инде белем буенча алай берничек тә әйтеп булмый. Кешегә бернинди теге шартлар булмаса, ул белемле булмаска да мөмкин, белем ала алмаска мөмкин кеше. Һәм тагын бер әйбер бар, мәсәлән, без теге янәшәбезгә инде күз салсак, инде тагын да түбәнрәккә дип әйтик инде күз салсак, менә сез уйлап карагыз, менә сезнең тирә-ягыгызда булган әшәкелекләр. Аларның һәрберсенең нигезендә ниндидер бер теге наданлык ята. Мәсәлән, берәр анда теге бездә әйтелә бит инде, берәр инде анда район башлыгы ниндидер ришвәт алган да төрмәгә утырган, әйтик, әйме? Менә сез уйлап карагыз аны, акыллы кешеме соң инде? Ул бит инде үзенең җан тынычлыгын шушы урлаган акчаларга алыштырган. Акыллы кешеме соң инде? Ул берничек тә акыллы кеше түгел. Аның анда ике дипломы, өч дипломы булырга мөмкин, кандидат доктор булырга мөмкин ул. Әмма аның акылы юк, аның башы эшләми. Бик гади генә барысы да. Яки инде анда ниндидер теге күршеләрен анда теге алдалап, әйбер сата ди инде кеше берәр. Менә аны да әйтеп буламы соң инде акыллы кеше дип? Ул бит инде акыллы кеше түгел. Ул бит инде кайчан да булса барыбер ачыклана һәм кеше шушы рәвешчә үзен теге башкаларны алдыйм, мин акыллы дип уйлап йөри. Аны бөтен кеше белеп тора. Башта белмәсә дә, кайчан да булса беләчәк бит инде ул аны. Яки инде менә мәсәлән, ниндидер теге көнчелек аркасында кешегә әшәкелек эшли берәр кеше. Бу да бит инде наданлык. Әгәр дә кеше акыллы булса, менә бу көнчелекнең бернинди мәгънәсез әйбер икәне, кешенең үзен үзе ашавы гына икәнен ул аңлар иде. Әмма ул надан, шуңа күрә ул шушындый әшәкелеккә бара. Моны бер нәрсә эшләтеп тә булмый, аны туктатып та булмый. Әгәр дә инде теге кеше ниндидер үз акылы белән, үзенең тормыш тәҗрибәсе белән кеше төзәлеп менә шушыңа килми икән, кеше акылга килми икән кеше, син аңа нинди генә сүз әйтсәң дә, нәрсә генә әйтсәң дә, ул менә сәбәпсез, э, нәтиҗәсез кала дип әйтәм. Чөнки моның кешегә болай биреп булмый акылны. Менә ал әле бу акылны, менә акыллы бул, бул әле дип кешегә биреп булмый. Һәм кешегә, минем фикеремчә, менә кешенең акылын, акыл дәрәҗәсен сыный торган әйбер бар. Ул акча һәм дәрәҗә. Бу инде күптән билгеле әйбер. Кеше акча ала һәм акчасы артып китә икән яки дәрәҗәсе артып китә һәм кеше ничектер теге бозыла икән, без аның бозылуын күрәбез икән, димәк, бу кешенең акылы җитми, аның акыл дәрәҗәсе түбәнрәк булган. Ә ул теге акыл үзенең акыл дәрәҗәсенә караганда күбрәк әйбер алган һәм инде аның теге башы эшкәртә алмый менә бу э, дәрәҗә белән акылны. Шуңа күрә ул теге ниндидер әшәкелек булып чыга. Ул үзенә карата әшәкелек эшләргә мөмкин кеше ниндидер гамәлләр кылып яки башкаларга карата эшли әшәкелек. Әмма барыбер нигезендә шушы наданлык ята. Акыл китү ул кешегә бирелә торган иң зур җәзаларның берсе. Акылы булмаган кеше ул үзенә дә зыян сала, башкаларга да зыян сала, әшәкелек эшли. Әшәкелек ул наданлыкның мәңгелек юлдашы.